Салих Сәйдәшев, 1900-1954 еллар. Бүйік татар композиторы. Хәзерге профессиональ татар музыкасы мәдәниятенә нигез ташлары салган Олпат Ахаңсаз. Җиһан нуры, галәм гармониясе, әхлакый сафлык. Газиз әнкәңнең җылы учлары, тәүге таңнар, буларның бөтенесе тирән мәгънәле татар моңы. Моң милли көйләрдә яңгырый һәр татарның җанында. Йөрәген яндырып, ялкынландырып яшәтә. Үзеннән соң халык язмышына әверелгән үлемсез җыр көйләр калдырып. Илаһи моң аһәңе, аваз һәм рухи биеклек гармониясе, хисләр тулылыгы, буйсынмаган, баш имәгән җанның газаплары. Халыкыбызның уллары гасырлар буена киләчәккә якты өметләр бүләк иткәннәр. Халык рухын күтәреп. Салихны табар алдыннан булачак композиторның әнисе Мәхүб Җамал сәер төш күрә. Карлы агачның бәскә төренгән ботагына кунып, сандугач сайрый. Әнисенең истәлекләреннән. Ул талпына-талпына сайрый. Ә мин әсәрләнеп хайран калып тыңлыйм. Очып кына китә күрмәсен бер үк дип уйлыйм. Тәрәзә кырыннан читкәрәк китмәкче булам. Шулай итәргә җыенган гына идем, карынымдагы бәпкәчем кинәт тәпиләре белән тибеп куймасынмы? Һәм уянып киттем. Закламый, ягендә киштеки уймасы булган үз сабый сандугачым якты дөньяга аваз салды. Сандугач сайравы. Табигатьнең бар тавышка аның хөрмәтенә җырлавы бу. Халык моңнарында, туган як авазларында һәм төсләр балкышында. Салих туарга берничә атна калганда, гаиләгә авыр кайгы килә. Әтисе Җамалетдин Бикшәнтәй улы дөнья куя. Сабыйга ярым ятим булып үсәргә язган икән. Үләр алдыннан Җамалетдин абзый үзенең ярдәмчесе Насретдин Хәмитовка туачак сабый Салихны, кызы Әминәне, Мәхүб Җамал җиңгәсен үз канат астына алуын үтенә. Насретдин аның үтенечен аяк астына ташламый. Кулыннан килгәнчә ярдәм итеп яши. Насретдин Салих үсеп җиткәч, үзе кебек үк
сәүдә эше белән шөгыльләнер дип тә хыяллана. Тик малай бөтенләй башка дөньяга ашкына. Аның җанында музыка берләнә. Музыкага тартылуын Салих бик иртә сиздерә. Моң дәрьясында осталык дәресләрен аңа туганнан туган апасы Мәрьям тутасы бирә. Мәрьям ханым истәлекләреннән. Мин Салихны тезләремә күтәреп утыртайдым да, аның нәни бармакларын үз бармакларыма бәйләп куя идем. Аннары әкрен генә нинди дә булса кей уйный башлыйм. Сабыйның бармаклары минем бармаклар белән бергә клавишаларга баса. Мелодияның такна һәм ритмына иярә. Күп мәртәбәләр кабатлый торгач, клавишаларга ул үзе генә баса башлады. Һәм әйтергә кирәк, ул халык көйләрен уйнарга бик тиз өйрәнде. Булачак бийек композиторның музыка белән мавыга башлауына нәрсә этәргән соң? Әлбәттә, гасырлар буе тупланып килгән гаилә аңлылыгы һәм чын зыялылык. Ата-бабаларының зирәк эш итүчән гакыллылыгы, гыйлемлелеге. Алар өчен яшәү мәгънәсе рухи бийеклек һәм үз халкыңа хезмәт итү. Татар дөньясын музыкадан башка күз алдына китереп булмый. Татар өчен музыка авазлар гармониясе генә түгел. Ул халык җанының гармониясе, аның моңы һәм үзенең киләчәгенең бийеклегенә чиксез ышанычы да. Гаилә традицияларын саклап, кечкенә Салихны мәдрәсәгә укырга бирәләр. Анда ул иман, рух ныклыгы, кешеләргә карата мәрхәмәтлелек нигезләрен җанына сеңдерә. Шәфкатьлелек. Яшәүнең иң югары асыл мәгънәсен һәм гармониясын тирән аңлау Салихның холкына мәдрәсәдә уку юлларында ук керә. Мең 1912 елда Салихның бер туган апасы Әминә танылган журналист һәм нашир Шихаб Әхмәровка кияүгә чыга. Шушы гадәттән тыш сәләтле кеше Тукайның җан дусты Салихка иҗат дөньясын, татар мәдәниятен бүләк итә. Шихабның өендә һәр вакыт татар зыялыларының каймагы җыела. Хәзерге көндә аларның мәшһүр исемнәре бронзага кыелып, мәдәниятебезнең горурлыгын тәшкил итәләр. Ул чырларда алар Салихның өлкән дусларына әвереләләр, остазларына. Галескәр Камал, Фатих Амирхан һәм әлбәттә Габдулла Тукай бергә җыелышып,
мәдәниятебезнең үсеш мәсьәләләре хакында фикер алышалар. Аның жанр ягыннан киңәю юллары хакында. Фикердәшләр буларак алар мәдәниятсез милләтнең юкка чыгуга дучар булачагын яхшы аңлыйлар. Татар мәдәниятен бөтен дөнья мәдәнияте дәрәҗәсенә күтәрү, алар үзләренең яшәү мәгънәсен бары тик шунда гына күрәләр. Яшь Салих буларны үз күңеленә сеңдерә бара. Шихаб җизнәсе тиздән Салихның төп остазына үрелә, киңәшчесенә, үрнәк шәхескә. Ул Салихны татар музыкасына өйрәтер өчен тәҗрибәле педагог Захидулла Яруллинны чакыра. Ул үсмер малайны нинди киләчәк көткәнен аңлый башлаган була инде. Ләкин Салихның әнисе һәм якын туганнары каршы төшәләр. Бары тик Шихаб әфәнде озак үгетләгәннән соң гына әнисе рөхсәт бирә. Әгәр бу хәл булмаса, халык күңеле нинди байлыктан мәхрүм калыр иде. Салих, уйна, иҗат ит. Еллар узгач, зур концерт заллары сине алкышларга күмәчәк, ә синең моңың халкыңның сөйгән музыкасына әйләнәчәк. Салих еш кына Әхмәровларга килгән данлыклы кунакларга уйный. Искиткеч зур талантка ия шәхесләр арасында илһамланган Салих рухи гүзәллекне тиз үзләштерә һәм үз яшенә караганда тизрәк үсә, җитлегә бара. Шихаб Әхмәров хатирәләреннән. Тукай минем идә еш була иде. Салих аның белән якыннан таныш иде. Аны гел ылылап һәм шатланып каршы ала. Тукай үзе дә аны якын итә, аның уйнавын бирелеп тыңлый. Кайчак йомышы фәләне булмаса да кергәли, Салихның уйнаганын тыңлап утырыр өчен генә дә керә. Хушлашып чыгып киткәндә көлеп, шәп уйный чукынчык, музыкант булачак бу дия торган иде. Бер кичне ул гадәтенчә Салих янына килеп утыра да яраткан әллүки киен уйнавын сорый. Тукай уйга батып тыңлап утыра һәм тәэсирләнеп, үзе дә музыкага кушыла. Һәм менә Тукайның моңсу тавышы музыкага үрелеп көчәя башлый. Тукай иркенрәк тавыш белән җырын дәвам итә. Ләкин серле мизгел кинәт фаҗигале рәвештә өзелә. Мәшһүр шагыйрь җырын җырлап бетерә алмый, тамагыннан кан ургылып чыга. Әллүкигә Тукайның соңгы җыры булырга язган икән, һәм аның Әхмәровлар йортына соңгы мәртәбә керүе. 13нче ел була ул. Салихка да 13 яшь тулган ел. Соңрак Тукай шигырьләренең гармониясе Салих Сәйдәшевнең моң ташкынына кушылачак. Сәйдәш Тукайның музыка дөньясы ул дип инде ничә буын кешеләр әйтә килә. Әнә шулай бер даһиның иҗаттан китүен икенче даһиның иҗатка килүе билгеләп куя. Нечкә хисле, бай күңелле талантның жанында нинди көчләр уянганын аңлап алгач,
Салихны Шихап җизнәсе Казан музыка училищесына укырга бирә. Шушы көннән башлап музыка Салихның бар вүҗүден гомерлеккә биләп ала. Салих Сәйдәшев 17 яшыннан ук музыкант булып чыгышлар ясый башлый. Ул мавыгып, вакыт белән санашмыйча Сәяр дип аталган беренче профессиональ татар театр труппасы белән эшли. Нәкъ менә Сәяр труппасы хәзерге Галиәсәр Камал театр барлыкка килүгә җирлек әзерли дә инде. Талантлы малай артистлар белән кушылып музыка уйный, ягъни аккомпаниатор була, оркестр өчен татар җырларын җайлый. Ул иҗат иткән көйләрне профессиональ музыкантлар да илһамланып башкаралар. Аның дирижер буларак нечкә сиземләвен дә сүзсез танулары була. Композитор үзәкләргә үтеп керә ала торган, әмма ялгыз тавышлы халык җырларын Европа классикасы дәрәҗәсенә күтәрә. Аларны нота билгеләре белән терки. Милли музыканы катлаулы, әмма туры юлга кертә. Татарның профессиональ милли музыкасы әнә шундый кабатланмас юллар үтеп барлыкка килә. Он 18-нче ел бара. Ил гражданнар сугышы чыңгылларында ыңгыраша. Карт музыкант Салихка: "Улым, әтәчләрнең кызылы җиңәчәк, син дә кызыллар ягын сайла" ди. Шушы кыйбыласыз калган авыр елны Салих Сәйдәшев үз теләге белән эшче крестьян кызыл армиясе сафларына баса. Әмма анда да ул бер мизгелгә дә изге моң белән араны өзми. Тиздән ул Birinci Tatar brigadasının orkestrında трубач капельмейстер булачак. Нәкъ шул чорда Салих Ашхабадка барып җиткәч, тропика бизгәгә эләктерә. Шушы шир күп еллар узгач та, булай да тазалыгы чамаларак булган Салих Сәйдәшевка кат-кат әйләнеп кайта. Даваланыр өчен аны Орынбурга озаталар. Монда ул армиядан демобилизацияләнә һәм шул ук 1920 елда Көнчыгыш музыка мәктәбенең мөдире итеп билгеләнә. Салих Сәйдәшевнең үзенең сүзләренә караганда, нәкъ менә биредә ул чын музыкант булып өлгерүгә ирешә. Татар җырларын оркестр өчен эшкәртә, дирижер буларак усталыгын үстерә. Үзен композитор буларак сынап карый. Ки артыннан ки туа. Сәйдәшевнең Кара урман, Сандугач, Хуш авылым кебек җырларының җанга якын авазларын ишетүгә күзгә яшьләр килә. Татар җаны кебек гаҗәеп бай истәлекле, моң гармониясын ишетүгә. Туган телебезнең тәэсир көче әнә шундый хисләрендә иҗатка этәрә.
1922 елда Салих Сайдашевны Казанга Кәрим Тинчурин җитәкләгән Татар драма театрында музыка бүлеге мөдире һәм дирижер сыйфатында эшләр өчен чакырып кайтаралар. Сайдашев Тинчуринның Зәңгәршәл мелодрамасына музыка язачак. Спектакль үзе шул көннән гомерлеккә Татар драма театрының визит карточкасы гына түгел, бөтен татар мәдәниятенең йөзек кашына әвереләчәк. Шул мизгелдән Сайдашев иҗатының иң бәрәкәтле еллары башланып китә. Ул Кәрим Тинчуринның бөтен спектакльләренә һәм башка авторлар өчен музыка яза. Аның моңнары кояшлы, тормышчан көч-куәт белән сугарылган, һәр кемгә якын һәм кешелекле. Дөнья бар иткән моң, вакыттан да өстен мәңгелек моң. Әнә шул вакытта бүйек аһәңсазның илһам тулы йөрәгенә мәхәббәт ишек кага. Ул күршедә генә яшәп яткан икән ләбаса. Валентина Мухина Салихның туганының малае Үзбәк Әхмәровка математика һәм урыс теленнән дәресләр бирә башлый. Музыкага булган тирән мәхәббәт, рухи якынлык һәм мөнәсәбәтләр җылылыгы Салих белән Валентинаны бер-берсенә тарта. Шулай кабынып киткән хисләр тирән һәм эчкерсез мәхәббәткә әверелә. Салих өчен Валентина илһам чыганагы, музыга әйләнә. Ул аһәңсәз янында булганда моңның эмоциональ яңгырашы бермә-бер арта. Алар 1926 елда бер гаилә булып кавышалар. Туганнарыннан яшерен рәвештә. Якыннары хупламый бу кавышуны. Әмма тиздән мөлаем һәм киң күңелле Валентина гаилә агзаларының һәрберсенең йөрәгенә ачкыч таба. Аларның бәхетенә бер нәрсә дә комачаулый алмас кебек. Валентина озакламый ана булырга әзерләнә. Салих шиксез бәхетле, ул әти булачак. Ләкин тормыш аяусыз. Бала тапканнан соң Валентинасы каны зарарланып дөнья белән хушлаша. Сабый Альфредка язмышы Салих кебек үк ярым ятим үксезлек тәгаенләп куйган булган икән. Соңрак Сайдашев бик күп авыр югалтулар кичерәчәк. Һәр вакыт ирләрчә кайгыларын үз эченә тирән яшереп яшәячәк ул. Ләкин сөйгән хатынын югалту күтәрә алмаслык авыр кайгыга әверелә. Сайдашев тиздән атаклы Матәм маршын язачак. Якын дусты артист Нури Сакаевның табуты кырында утырганда бер сәгать эчендә язачак ул аны. Жан дустына багышлап, әмма аның турында гына түгел. Салихның жанын тирән хәсрәтле авазлар били. Аларда югалтулар китергән сыкрау гына, якты нурсыз калуны тыю, газапланган йөрәк тибеше.
Валентинасын юғалтқаш Салих қайғыдан арну шарасын іштен ізді. Бұйығып қалған композитор яшау қуасы біткен шекте яшай. Ул ел Салих Сайдашев үшін сыну, сыналулар елі. Мезгілге де тынып тұрмаған тирен сағыш, сызлауы ахаңсазының ижады күшін ташқынға әуірілдірі. Усал язмыш Сайдашке бик қысқа ғұмырлі бәхіт бүләк етсе де, өзіне аяусыз болып қала. Композиторыбызның ғұмыр ағышында бүтән хатын-қызларда юлдаш булалар. Әмма жанында Валентинаның урынын берсе дә яулый алмый. Башкалар күтәрелә алмаган рухи гүзәллек идеалы булып кала ул. Шәхси фаҗигаләр кичерүенә карамастан, 1922-1932 еллар Салих Сайдашевның иҗатка иң бай еллары. Галиябану, Башмагым, Ил, Кандыр буе, Зәңгәршәл, Наемщик кебек пьесаларга аның музыкаль әсәрләре бер-бер артлы әнә шул елларда туа. Сайдашев яңа жанрга, музыкаль драмага шактый саллы нигез төзи. Ул 40-тан артык спектакльгә музыка яза. Наемщик спектакленә язылган музыка композиторлык осталыгының иң югары нокталарының берсе. Аның сәнгать дөньясында даны үсә бара. Халыкта Сайдаш иҗатын сөю, аңа табыну дулкыны күкләргә күтәрелә. 1927 елда Сайдашев татар радио тапшыруларының иң беренче музыкаль мөхәррире булып эшли башлый. Ул үзенә генә хас энтузиазм белән яңа эшкә керешә. Яңа сәләтләр эзли, аларны үзе тыңлап карый, җырга өйрәтә, алар өчен үзе репертуар төзи һәм үзе үк аларга аккомпаниатор, дирижер була. Даими музыкаль тапшырулар аның музыкасын илебезнең иксез-чиксез киңлекләренә тараталар. Радиода күп эшләргә туры килми аңа. Әмма бу эш аны рухи яктан байыта. Бу эшендә дә новаторлыгын күрсәтергә өлгерә. Хәер, нигә генә кагылса да. Кызыл армияның 11 еллыгына Салих Сайдашев үзенең атаклы маршын иҗат итә. Аны данга күмгән, күренекле иткән. Әлеге шедевр өчен Салих Сайдашевны оборона наркомы Климент Ворошилов махсус алтын сәгать белән бүләкли. Ил өчен кискен елларда шушы марш фронтка үз теләкләре белән китүчеләрне Казан Кремленең шал диварлары янында озатып калачак. Бүләк сәгатьне тапшырганда Ворошилов композиторга булай дип әйтер. Күптән түгел Америка делегациясы килеп китте. Алар маршыңны бирүебезне үтенделәр. Үзләренә гимн итәр өчен. Хуҗабыз үз җырларыбызны сатмыйбыз без диде. Шулай да 31 елда АКШның милли гимны барлыкка киләчәк. 30 елларның икенче яртысында ил өстенә репрессиялар давылы ташлана. Иң элек ул милли элитага кагыла. Кыска гына вакыт эчендә күренекле драматурглар, шагыйрь һәм язучылар, рәссам һәм музыкантлар юк ителә. Халкыбызның шушы канлы ярасы гасырлар буе төзәлмәячәк әле. Репрессия елларында судсыз, тикшерүсез драматург Кәрим Тинчурин атып үтерелә. Әсәрләре тыела. Әмма бу әсәрләргә Салих Сайдашев тарафыннан язылган көйләр халык арасында яши. Аның җырларын авылларның аулак иләрендә, милли бәйрәмнәрдә, камерный залларда һәм һич арттыруларсыз һәр татар өендә яңгырый. Композиторлар союзының ул вакыттагы рәисе Тихон Хренников тәвәккәлләп шәхсән үзе Сталинга керә һәм аһаңсазларны яклап, тимәгез зинһар аларга. Алар сүз белән язмыйлар бит, ноталарга салып язалар ди.
Әмма югалтулар караңгылыгы куйырганнан куйыра. Ул тыгыз быжыра композиторны көннән көн кыса бара. Мең 1934-1938 елларда Салих Сайдашев Мәскәү консерваториясы каршындагы татар операсы студиясында укып йөри. Төп сәбәбе югары белем турында дипломы булмак. Шуны сылтау итеп, тәнкыйди һәм явыз ниятле мәкаләләр чыга торалар. Ул Мәскәүдә дә моңнарын иҗат итүне дәвам итә. Музыка минем җаннан ташкындай ургылып чыгып тора дип аңлата ул үзе. Моң аны югаррак биеклекләргә дәшә. Атлант кебек рухи күкләрне күтәреп торырга, аһаң камиллеген. Әмма шын барлыктаны өмет үзелерлек күңел кайтаргыч гамәлләр көтә. Танылган мэтр, татар моңы маэстросы үз музыкасын тар һәм тынчу пролетар мәдәниятенә дыңгычлап тутырырга тиеш. Халыклар атасына да мәдхия җырлыйсы килми аның. Ул намусы моңы каршында керсез саф калырга тели. Татар мәдәнияте каршында. Аһаңсызны аяусыз зәрлекләүләр башлана. Аны үз моңында революцион хисләрне чагылдырмауда, халык хәрәкәтенә игътибар итмәүдә гаеплиләр. Газетта чыккан һәр яла, һәр усал ниятле язма аның өчен хәл иткеч булуы бик мөмкин. Язмышын сындыру өчен, юк итәр өчен. 1941 ел. Ватан сугышы башланган ел. Үлем һәм җимерүләр алып килгән ел. Хәзер Сайдашевның атаклы маршы белән совет сугышчылары атакага күтәреләчәкләр. Җиңү алтарына татар күпме газиз баласының гомерен салды, утка суга керде, күпме җигәрен кешен әйтми түкте. 1945 елда бу марш тантаналы гимн булып яңгырый. Әлеге музыка астында Кызыл майданнан җиңүчеләр атлый. Тик Европага азатлык бүләк итүчеләр үзләре генә ирексез илгә кайталар. Композиторны яңа аяусыз удар сагалап торган икән. Мең 1948 елда аны театрдан китәргә мәҗбүр итәләр. Музыкасыз, эшсез яшәүне күз алдына да китерә алмаган аһәңсаз тирән кайгы, тирән тетрәнү кичерә. Өнсез кала. Аның тирәсендәге үзәк ишеткеч салкын бушлык тагын да ныграк кысыла бара. Җан җылысын суыра, газаплап һәм рухын кыргаксытып. Бу халәт теләсә кемне сындыра алыр иде шикелле. Ләкин Сайдашевны генә түгел. Ул кайчак тәүлекләр буе күзен йоммыйча моң иҗат итүен дәвам итә. Илаһи тантана һәм нурлы хисләре белән тутырып, идеалга ирешү омтылышлары белән, моң кебек изге төшенчәне көйләрендә чагылдырып. Салих Сайдашевның бик күп әсәрләре сакланмаганнар. Ул аларны еш кына бер экземплярда эшли һәм уйлап та тормыйча бүләк итә. Театрдан айрылгач, композитор гастрольләргә чыга башлый. Советлар Союзының ерак почмакларына кадәр татар симфониясы музыкасын илтеп җиткерә, пропагандалый. Үзен туган халкының музыкаль илчесе итеп тоя, азатлыкның татар җырчысы итеп. Мең 1950 ел. Мәскәүдә Коммунистлар партиясының үзәк комитеты өстәлләре гади кешеләрнең хатлары белән күмелгән.
Аларда бар тик бер генә үтенеч. Салих Сәйдәшевка халык артист исемен бирү. Бу Мәскәү түрәләренең планына керми әлбәттә. Әмма халык нәфрәтеннән куркып, бу исемне Салих Сәйдәшевка бирергә мәҗбүр булалар. 1951 елның 11 гыйнвары. Салих Сәйдәшев 50 яшьлек юбилеен билгеләп үтә. Аның тирәсендә тугры дуслары, укучылары һәм улуг талантына баш иючеләре урынына күбрәк очраклы кешеләр җыелган. Халык мәхәббәте дә, иҗатының зур бәягә лаек булуы да бөек аһаңсызга театрдагы элекке эшен кайтарып бирми. Сәйдәшев һаман эшсез каңгырып йөри. Күпме кеше арасында, әмма япа-ялгыз. Җанны буа торган, җиңә алмаслык бушлык, күтәрә алмаслык җансызлавы әрнү. Аның күз алдыннан берәм-берәм көрәштәшләре, кадерле җан дуслары үтә. Кәрим Тинчурин, Габдулла Тукай, Фатих Амирхан, Галиәскәр Камал. Бәгырне телгәләгән хатирәләр якын, әмма бакыйлыкка күчкән җан дусларының аңа гына ишетелә торган тавышлары. Хезмәттәшләрнең мәкре, көнләшүләр, алар композиторның рухын сындырырга, аны түбәнсетергә телиләр. Йомшак күңелле, һәр вакыт тыныч һәм һәр кемгә мөлаим Сәйдәшев нык һәм көчле, какшамас таш кыясыман. Композиторның сәламәтлеге начарлана бара. Тропика бизгәге үзен сиздерә. Бер туктаусыз зәрлекләүләр, бетмәс төкәнмәс югалтулар фаҗигасы яшәү кеше җитми. Сәйдәшевкә ашыгыч рәвештә операция ясарга кирәк. Бурдынка исемендәге хәрби госпитальдә врачлар гомерен саклау өчен көрәшәләр. Хирурглар операцияның уңышлы ясалуынлар. Ләкин очраклы хәл бөек татар композиторының гомерен үзә. Операциядан калган яра эз ачыла. Бөек аһәңсаз якты дөньяны ятим итеп, тыныч яткан халәттә дөнья куя. Жан дусларын иртә жуюдан пара-пара килгән йөрәге тибүдән туктый. Ул мәңгелеккә китте.
Milli мәдәниятебезне бийек үрләргә күтәрү теләге белән янган олы йөрәкле бийек шәхес китте. Аның җаны күкләргә ашты. Иҗатына бийек халык моңы аша ингән гүзәллеккә юл алды. Ул якты һәм намуслы гомер кичерде. Тормыш һәм иҗат юлларының аерылгысыз бердәмлегеннән торган. Тарих кылага абсолют дөрес ишетүгә сәләтле. Гениаль сөеклесен ишетеп таныды ул. Салих Сәйдәшев моңнары яңгыраганда, мәркәзебез Казан өстендә күк йөзедә яктырып киткәндәй була. Ömrümü